Сен бірінші тапқыр сахнаға ничек шықтың һәм нендей хисләр кичердің? Мәктәптә бүтән булган шараларда җырлыйдым. Һәм синтезаторда үзем уйныйдым. Бәләкәй чаклар булгандыр инде, бер 5-6 яшьләрдә уже теге синтезаторда авыл клубына алып барып җырлата торган диделәр. Беренче тапкыр сахнага чыгуым 4 яшьтә чыктым һәм инде Садикта. Эх, менә вара, Мәдинә менәвәрә, эчеңдәге серләреңне сөйләмә берәүгә дә. Яңа җырлар иҗат итү өчен син ничек илһам табасың? Илһам дигәннән ничектер үзең киләсең дә утырасың да язасың инде. Ул илһамны көтеп утырган да юк. Илһамны көтә башласаң ул килмәскә дә мөмкин инде. Ә монда сиңа уже җырга заказ бирделәр. Җырчы менә шундый берәр милләт кирәк или теге танцевалка берәр банкетный берәр шундый җырмы заводной дип киләсең дә утырып язасың инде теге нинди темага шигырын бирсәләр инде шигырга язасың, шигыры булмаса шигырын авторларга звонитып, нитеп, аңлатып нәрсә кирәк икәнен яздырып аласың, шуннан кире көйен язасың. Аранжировкада берәр тылсымлы төймә бармы? Тылсымлы төймә белән аны атар идем теге искусственный интеллект. Мин теге андый нәрсә белән кулланмыйм, шуңа күрә үзем язам баштан, теге баштан ничек уйлап табам көйен бернинди искусственный интеллектсез. Аранжировкасында искусственный интеллектсез ясыйм һәм инде бөтен нәрсә теге вручная работа дип әйтәм инде. Ә син ничек уйлыйсың, искусственный интеллект норм или стрём? Миңа калса стрём инде, чөнки мин үзем язгач, миңа әле менә берничә көн элек әйтеп торам инде җырчы җибәрде. Искусственный интеллект язып биргән җыр, менә шуңа аранжировка кирәк дим. Әйтәм, мин искусственный интеллект язган җырларга аранжировка эшләмәйм дип әйттем инде. Хәзер синең өчен популяр җырлардан өзекләр яңгыраячак. Пауза вакытында сиңа дәвам итәргә кирәк була. Беренче трек. Who let the dogs out? Ху! Who let the dogs out? Ху! You know what to do with that big fat butt. Вегу. Вегу. Derin püsküllü belam yakalarsan seni Опа! Все, мин танымадым просто. Опа, Gangnam Style. Илдус брат, зур рәхмәт сиңа шушы интервью өчен. Дуслар, шуның белән шул безнең әңгәмә ахырына да килеп җитте. Сезгә бары тик бәхеттә, шатлыкта, тазалыкта, байлыкта яшәргә телибез. Киләсе очрашуларга кадәр кушылыгыз безнең каналга, лайклар куегыз, комментарийлар языгыз. Пока-пока. Пока. Başım eğlenme, kursam dilim beylene, başta gün tün eğlenme, sine deli kum